Бисмиллаһ ва салату ва саламу аля расулиллаһи ва аля сахбиһи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Дәвам итәбез намаз дәресләре. Намаз буенча анадык, то что Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, көн саен без биш тапкыр елгада керенсәк, су керенсәк, мунчадамы, душтамы, безнең тәнебездә пычрак калмый, су ничек пычракны юа безнең, шулай ук безнең биш вакыт намазда тән гөнаһларыбызны төшерә дигән инде. Гөнаһларыбыз кичерелә иншалла. Шулай ук белдек, әгәр дә без монда мәчеткә килсәк, һәр адым саен савап языла, һәр адым саен гөнаһ кичерелә, иншалла. Аннары шулай ук белдек, Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызны кичерә. Намазга килдек, монда намазны көтәбез. Намазны көткән саен намаз укыган шикелле савап языла безгә, иншалла. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, мин җеннәрне һәм кешеләрне бар кылдым ди, гыйбадәт кылсыннар өчен генә ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә безнең төп максат ни өчен безне бар кылды? Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылсыннар өчен. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһән-нас убуду раббакум". Әй кешеләр, Раббыгызга гыйбадәт кылыгыз. Әлләзи халакакум, кайсы ди, сезне бар кылды ди. Вәлләзи мин кабликум, сезгә хәтле кешеләрне бар кылды ди. Ләгалләкум тәттакун, бәлки тәкъва булырсыз ди. Бу үткән дәресләр булды. Хәзер бүгенге э, тема була шул ук намаз, иншалла. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вакимис салах". Намаз укы ди. Ягъни Әл-Ганкабут сүрәсендә, Үрмәкүч сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, намаз укы ди. Монда килә әмер. Инна салата тәнһа ганил фахшай вәл мункар. Намаз бозык һәм начар гамәлләрдән тыя ди. Анкабут сүрәсе 45 нче аять. Аллаһ Тәгалә куша намаз укырга. Намаз укысан, ягъни намаз укырга әмер килде, әмер. Бу Аллаһ Тәгаләнең әмере. Үтәсәң савап, үтәмәсәң гөнаһ. Шушы аятьтә Әл-Ганкабут сүрәсендә. Дөреслеккә намаз бозык һәм начар гамәлләрдән тыя. Бозык, начар гамәлләрдән тыя. Гамәлләрдән тыя. Ягъни, әгәр дә кеше чын күңелдән намазга басты, биш вакыт намаз укый башлады икән, уже все, ул бозык эшләрне эшләр, э, эшли алмый. Э, ни өчен шулай? Чөнки без көненә Аллаһ белән сөйләшәбез биш тапкыр. Биш тапкыр Аллаһ белән сөйләшкәч, ул безнең э, психикага тәэсир итә. И без Аллаһ белән курка башлыйбыз. Ягъни биш вакыт намаз, биш намаз. Аның файдасы нәрсәдә? Ул безне өйрәтә беренчедән. Тәртипкә. Ягъни һәр намаз үз вакытында. Тәртипкә өйрәтә беренчесе. Икенчесе без э, биш вакыт намаз укый башлагач, без аңлый башлыйбыз, Аллаһ Тәгалә безне һәр вакытта да контрольдә тота. Контрольдә тота безне. Раз шуны аңлагач, юл постоянно, постоянно биш вакыт намаз укыган, укыган саен постоянно ул безгә э, тәэсир итә. Шушы намаз. И без шушы бозык начар эшләрдән тыела башлыйбыз. Но бу намазны укырга кирәк. Беренчедән, ихлас күңел белән. Нәрсә ул ихлас? Савап өчен, Аллаһ ризалыгы өчен савапны өмет итеп. Ихлас Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ ризалыгы өчен савап. Әгәр дә кеше намазны ихлас белән укымый, савапны өмет итми икән, шушы нәрсә анын тыелмый. Тыелмаячак. Бөтен әйбер шуңар кайта. Кеше ихластан укыймы, юкмы? Савапны өмет итәме, юкмы? И плюс аңар еще тәэсир итәне каты хушух. Хушух бу намазның читәлеге. Аллаһ Тәгалә белән сөйләшкәндә без Аллаһ Тәгаләне күргән кебек намаз укыйбыз. Күрмәсәк тә ул безне күрә. Шундый хис белән укысак. Аллаһ Тәгалә безне күрә, Аллаһ Тәгаләдән куркып намаз укысан, ул вакытта ул хушук белән. Әгәр дә шулай итеп намаз укысан, бозык, начар эшләрдән тыеласың. Но бер хәзрәт әйтмешли, әгәр дә биш вакыт намаз укый икән кеше, но бозык, начар эшләрдән тыелмый икән ди, мин шанмыйм ди, что ул намаз укый ди. Әгәр намаз укыган булса, ул моннан тыелыр иде. Потому что Аллаһның ә, монда килә вәгъдасы. Намаз укы, дөреслектә намаз бозык һәм начар гамәлләрдән тыя ди. И шушы кеше уже бозык начар эшләрне эшли алмый, Зур гөнаһлар кыла алмый. Зур гөнаһлар. Зур гөнаһлар кыла алмый уже. Кеше үтерү монда керә. Монда керә сихер, монда керә. Мон, зур гөнаһларга керә. Монда керә зина, монда керә урлау. Ул бөтенесе зур гөнаһлар. Әгәр дә кеше намаз укып урлый икән, димәк, намазы аның проблемасы бар. Ихласта бармы? Хушукта бармы аның проблемасы шунда. Ягъни намаз укыганы ышанып булмый, что ул намаз укый. Тышта гамәле бар, ә эчтәлеге юк. Эчтәлеге булса, ул урлаудан тыелыр иде. Ул э, сүгүдән тыелыр иде. Ул аракы эчүдән тыелыр иде. Шушы биш вакыт намаз аракы эчәргә аңар бирми. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, намазга баса күрмәгез, ди, исерек килеш, ди. Э, исерткеч буенча өч аят иңә Коръәндә. Беренче аят иңә, э, хәмердә ди файда бар, зыяны бар, зыяны күбрәк. Ну, файдасы, медицинадан файдасы бар инде. Безгә укол ясаганда аны шуш спирт белән ышкыйлар инде аны. Операция ясаганда аның файдасы бар. Но зыяны күбрәк. Шушы эчкән кеше, аның зыяны бик күп килә. Үзенә дә зыян килә тәненә, аның гаиләгә дә зыян килә, аның җәмгыятькә дә, эшкә баргач та аның зыяны килә, бөтен нәрсәгә зыян килә. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, намазга басканда ди, исерек килеш басмагыз ди. Аллаһ Тәгалә исерткеч буенча постепенно, постепенно аят иңдерде. Аллаһ Тәгалә хикмәт иясе бит инде. Әгәр дә ул сразу аракы ярамый дип әйткән булса, кеше динне кабул итмәс иде. Потому что ул заманында гараплар аракыны шул хәтле каты эчкәннәр, аны яратканнар, что ул тормышның максаты булган. Тормышның ләззәте булган. И получается, син аракы ярамый дисәң, син аның ләззәтен алган буласың, бәхетен алган буласың. И ул беркайчан да динне кабул итми. Ә кайчан кабул итә, беренче Аллаһ турында аңлатырга кирәк. Кыямәт көне турында. Намаз анда гына килә, уже постепенно ул моны ташлаячак, иншаллаһ. Алабыз безгә мисал э, Мәдинә шәһәре. Мәдинә шәһәрендә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху килгәнче, шул хәтле күп итеп хамыр эчкәннәр, что Аллаһ Тәгаләдән соңгы аят килде икән, хамыр харам дип, бөтен кешеләр, бөтен бурдюклар алып, аракыларны алып, Мәдинә читенә түктеләр, и шунда елгасы акты дип әйтә, хамыр елгасы. Шул хәтле каты яратканнар, шул хәтле күп эчкәннәр хамырны икән. И шуннан соң уже все, аракы кермәде. 1400 ничә ел элек харам булды, все, шуннан соң кермәде. Ә Горбачев вакытында күпме тырышлар бетерергә бар не получилось ни өчен? Чөнки Аллаһка ышану кирәк беренче. Кыямәт кенә ышану кирәк, намазга басу кирәк, аннан соң гына кеше намаз, э, аракыны ташлаячак. Ә болай булмый. Әгәр дә кеше үзе аңламаса инде. Менә бу намаз буенча шулай. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кад афлахал муъминун аллазина хум фи салатихим хашигун." Чыннан да намазларын хушух Аллаһ Тәгаләдән күңелгә булган курку белән укучы мөэминнәр уңышка ирештеләр. Мөэминун сүрәсе 1-2 аят. Код афлахал муъминун дигән сүз Мөминнәр, мөминнәр, иманлы кешеләр. Иманлы кешеләр. Уңышка ирештеләр. Уңышка ирештеләр. Бәхетле булдылар дип әйтсәң була, уңышка да ирештеләр дип әйтсәң дә була. Кайсылары ди намазларын ди хушук белән укыйлар ди. Намазларын хушук белән укыйлар. Ягъни намаз белән уңышка ирешеп була, кайчан без намазны хушу белән укыйбыз. Хушу ул намазның читәлеге. Аллаһ турында уйлау. Аллаһ Тәгалә турында ничек уйлыйсың, әгәр дә син мәгънәсен белмисең икән? Субханaka ла бихамдик ва табарак исмука ва тәгалә җәддука. Моның мәгънәсе ничек килә? Аны белергә кирәк. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Моның мәгънәсе белергә кирәк. Инна атайнакәл кәүсәр. Моның нинди мәгънә? Кул хуаллаху ахад нинди мәгънә? Аны тәрҗемәсен өйрәнеп, мәгънәсен белеп, намазга баскач, шул акыл аркылы, күңел аркылы нужно намазны шулай итеп укырга. Шуннан соң гына Аллаһ Тәгалә әйтә, уңышка ирешәсең ди, намаз укып ди. Субханакаллахумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.